Ай, малай. Дөньяда җүләр бетәрме? Табылдыгыз димәк. Нәрсә, җүләргә охшаганбызмыни? Неужели Казаннан ук килдегез? Ошамадымыни? Хәзер бөтен кеше бер төсле дә ул. Тукта, тукта. Кил, кил. Кара әле. Син, теге күрше авылның Олы Бөкеленең Фәнзил малае түгелме соң, ә? Кечкенә бер дивана идем без. Ай, ай, ой, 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 эй, кара. Яңа туфли алган бит бу. Кара әле. Менә шул яңа туфли бит инде аягымны кырып авырттырып бетерде. Ну, малай, аяклар сине, кая гел малай. Ну, аяклар. Ай, ай, кая, кая, кая. Ой! Токарный станокта кырып эшләгән шикелле түгәрәк матурлар шундый малай. Күз тидереп бетерәсең бит инде. Тими, тукта, тукта, тими. Ай, астыртын, мыштым, тыңлаучан балалар белән эшләүне аны Сәмидә теләсә кем булдыра. Менә син Миргаян кебекләрне кулга алып кара. Аларны аңлап, аларның холкын өйрәнеп бак. Менә ни өчен сугыша ул, ә? Ни өчен киреләнә? Менә шуларны белергә кирәк, Сәмидә. Бәлки аларны әнә шелтәләргә, ачуланырга, кимсетергә түгел, ә менә юмаларга кирәктер, ә? Белмим, белмим, Сәмидә. Таяк белән генә кешене кисетеп була микән? Тукта әле, син нәрсә? Мин Зифәттәй! Син нәрсә, кара? Тукта, кем, кем укытучы соң әле монда? Мин укытучымы, син укытучымы? Алай бит акыллы булгач, бар, бар, минем урынга утыр да, үз балаңны үзең тәрбияләп кара. Ә син минем урынга утырып кара, Сәмидә. Исмәгыйльне пычактан, Йосыфны көнчелектән коткарып калган кебек. Ахирәттә ярдәмчем, әй, догачым, дөньялыкта ярдәмчем булган бердәнбер баламның авыруын җиңеләйт, Раббым. Менә кызларым, Хаҗия абыстагыз шушы була инде. Таныш бул. Әйдүк, әйдүк, балалар, узыгыз уз. Узыгыз уз, узыгыз уз. Әйдә, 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 әйдә. Бишмәтләрегезне салыгыз, шәлләрегезне чишегез. Әйе. Чишенегез, чишен, куй, куй әйберләреңне, куй, балакай, куй. Кая әле, кая кил әле монда. Я, син ни атлы каракай? Биби Миләүшә! Ай, Алла, ә син, матуркай. Биби. Сал инде, сал бишмәтләреңне. Биби Гайшә, абасты. Сухан. Ярый, ярый, бик әйбәт, тәрбияле, тәртипле балалар булырга охшыйсыз. Иншалла. Бибкәйнур! Бибкәйнур! Кызым! Бар, кунакларны теге якка алып чык. Алар хәзер юлда туңганнар, күшеккәннәр, аларны чәй белән сыйла. Рәхмәт, абыстай. Үзем, үзем. Ай, келәттә. Шушы яшькә кадәр картайганчы, аркабызда авыр хәсрәт йөген күтәреп килү гөнаһ микәнни? Без гаепле. Без барып җитә алмадык. Хатабызны төзәтә алмадык. Улымны атып үтергәч, без кызыбызны иманлы итеп үстерергә теләдек. Бүгенге заман яшьләренең азгынлыктан, бозыклыктан аерып алып тәрбияләргә теләгән идек тә. Ә ул сәхнәгә менә киноларга төшәм дип хыялланган иде.